Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Карыйсын карап, кызыксыну кыртын бераз азык биреп тынычландыргач, Шәйми караватка утырды. Сәгать янында урындыклар барын күрмәде бугай. "Я дус кеше, хәзер Баяныңны уйнап күрсәт инде." Дус кеше диме? Хәер, аның бу сүзендә баягы зәһәрлек юк шикелле бит. Юкка шикләнмимме бу адамнан? Уйнап күрсәт диде тагы. Шушы кеше музыка тәмен беләме? Юктыр. Үзен бүтәннәрдән фәкыйрь итеп күрсәтмәс өчен кылана гынадыр. Күз алдымда моңа хәтле булган очрашу яңара. Әйе, мин аны элегрәк тә күргәнмен икән. Берничә тапкыр күргәнмен. Чәчләрем шуңа күрә баш туктырып айгандыр. Беренче кат моннан 1 ел шамасы элек. 6нчы класста укыйм. Әнинең мине укырга йөрмәскә үгетләвеннән файдаланып, бригадир миңа көн сайын эшкә итәргә керә. Җәй буе сабанда, кырда пешәндә йөрдем. Минем яшьтәшләрдән беркемнең дә 13 яшьтән зурлар белән пешән чапканын белмим мин. Булар гына җитмәде күрәсең, мәктәптән кайткач та дәрес әзерләсен дигән кеше юк, сабанга җибәрәләр. Сөреп кайтасың. Иртә таң белән шул ук бригадир килеп керә. Кеше юк, барыгыз инде. Суык, яңгыр, барыбер сөреп булмый. Кара синаны әзмәвер кебек егетләр салкыннан курыкканнар. Җаныгыз ике булмаса, хәзер үк сыпырыгыз. Атларыгызны алыгыз да басуга. Анно. Шул сүзне әйтүе булды. Шишәдән ышкан бөке шикелле ышкындык та йөгәннәр алып атка, аннары басуга. Әҗир барыбер сөрерлек түгел иде инде. Яңгыр тагында кешегә төште. Өйдә җылы бәрәңге калды. Без арыш саламы скиртенә ышыкланып утырабыз. Һәм өйдәге бәрәңге парын күз алдына китереп, ямансы уйларга биреләбез. Бәрәңге өстәлдә көтә. Елыйсы килүдән тамак төпләре әчетә. Икенче тапкыр мин бу милиционерны кышкы буран көнне атлар абзары янындагы каравыл өендә очраткан идем. Каравылчы бабай белән икәү генә сөйләшеп утырабыз. Бер мәлне яңа тышлы толыптан, йолдызлы бүректән килеп кирде бу. "Сәлам, ак бабай." "Әйдә улым, түрдән үз." Бабайның телендә юхалану. "Ни җимерү, ак бабай? Нәрсә карап торасың? Салдыр әле толыпны." Фазыл бабай калтырануын көчкә тыеп, тегенең тулып җиңеннән тарта. "Кагып та куй, күрәсең бит, кар сарыган." Бабай мескен ат кыргычы белән тулыпны кага, тун милиционер өстендә чакта салдырмыйча гына какса, ни әйтер идең дә бит? Юк, аның характеры ул түгел. Ул патша армиясендә динчик булып хезмәт иткән. Хәзер менә 60тан узгач, кем алдында бетерелеп йөрә? Тылыпны әйбәтләп кагып, эскәмиягә куйга, яңа боерык. "Атны тугарып, сылы салак бабай." Үзе үкшәләрендә кырт бырылып ишеккә күрсәтә. "Валлаһи, арттырып әйтүем түгел. Сылы табып булмас шул балам. Табыгыз." Фазыл бабай башын иеп ишеккә атлады. Аның артыннан мин дә бер ачылган ишектән чыгып шылдым. Шушы кеше минем баянда уйнавымны тели. Музыка белән җанварлык арасында уртаклык бар микән? Әгәр шулай булса, үземнең иң кадерле байлыгымнан музыкадан да баш тарта алыр идем мин. Бу бәндәгә охшамас өчен генә булса да. "Уйныйсы килми бит, агай," дидем мин. "Килмәсә дә уйныйсың инде, сырыйлар бит." Бу сүзне әйткәч, Шәйми ялмаеп куйгандай булды. Хәтта менә хәзер шушы юлларны язган чакта ук мин аның хакында шуны әйтергә мәҗбүрмен. Юк, уртаклыгы юк аның музыка белән. Катнашы юк аның Бетховенга да, Моцартка да, Чайковскийга да. Мондый бөек рухлар аның өчен бөтенләй ят дөнья. Ләкин теләсәң, теләмәсәң дә уйнап күрсәт син аңа. Тавыш кына чыксын. Мин аңа берничә халык көе уйнап күрсәттем. Көйләрне бозмадым, тик үземнең уй бөтенләй әллә кайда. Күзләр аның наганында. Моннан да начар, дәртсез уйнаганымны белмим. Ул комплимент әйтеп утыра. "Яхшы уйныйсың икән шул. Җирле даның йөри. Шәп." Шунда инструментны футлярга салырга җыенган идем. Агач солдатларга хас кырыс хәрәкәтләр ясап, Шәйми минем янга килеп басты. "Хәзер миңа бир инде баянны." Эшнең нәрсәдә икәне аңлашылды. Менә ни өчен килгән икән ул. Баянны уң кулга кыстырып, кинәт аның култык астыннан диярлек узып, бүлмә тактасына берегәм. Дошманым миннән сулда, алдарак, баянга кулы тиярлек түгел.
Шул кыяфәттә эт белән мәчет өсле күпмедер торгач, үзе кебек үк үррә катып эше тавыш белән «Ни өчен?» дип кычкырдым. Шулай кирәк. Дәүләт гармоны. Кем әйтте? Каян беләсең? Минем кулда язма жалобы бар. Күрсәт. Анысы синең эш түгел. Гафу ит. Ә мин баянны бирмим сиңа. Әле кешедән таптыр дәүләт гармонын. Бу минем абыйның эш хакы. Ул калдырган баян. Безгә әледән-әле теге кара йылан Мәүлия ысылдап тыгыла. Әнис, нишлисең? Башың икеме? Караны, ялгышма. Ул арада Шәйми баянлы кул ягына чыкты. Мин аны сул кулга күчердем. Ул сул якка чыкты, мин тагын уң кулга тоттым. Бер мәлне баян кайышын эләктереп алды. Ул да тарта, мин дә тартам. Әнис, ялгышасың, ычкындыр баянны. Кытыртма йылан, үзем беләм. Шәйми пистолетына үрелә башлаган иде, мин тиз генә урындыкка ябыштым. Ул наганны ычкындыргач, мин дә урындыкны куйдым. Мәүлия урындыкны тиз генә читкә күтәреп китте. Сен нишләмәкче буласың, диде Шәйми, ачуына буылып. Аның күзендә гаҗәпләнү катыш явызлык төтенләнә. Мондый каршылыкны үзенең җанварлык практикасында беренче кат очрата булса кирәк. Ычкындыр хәзер үк дим мин дә зәһәрләнеп. Мин власть вәкиле, мин кайда прокурордан санкцияң? Санкция? Син кем? Һәм ул миңа шундый зәһәрле күз белән гаҗәпләнеп карады, әйтерсең дөньяда мөмкин булмаган, иң ахмак кешеләр генә әйтә алган сүзне әйткәнмен. Минем кебек дәүләт вәкиле булмаган кешегә санкция дигәннәре мәҗбүри түгелмени? Мин аны каяндыр ишетеп калган идем. Прокурор санкциясеннән башка йортка кирип әйбер алып чыгарга закон кушмый дип йөри идем. Шулай түгелмени? Мин ялгыштыммыни? Син кем диме? Чыннан да, кем соң әле мин? Бер кем дә түгел бугай шул. Бу вакыйгадан соң берничә ел узгач аңладым. Мин гражданин икәнмен бит. Ләкин ул чакта моны бүтән бик күп якташларым кебек үк мин дә белмәгәнмен. Һәм ялган милиционерның сүзенә җавап бирә алмаганмын. Әйт, син кем? Хәзерге елларда бераз зорая төшкәч ишетелгән сүз булса, аның битенә Маяковский сүзләрен бәргән буладыр идем. Мин Советлар Союзы гражданина. Юк шул, мин аңа аптырап, югалып калуым сәбәпле, бары тик балаларга хас бер катлы логика белән үзем сорау бирдем. Ә син үзең кем? Менә мин кем, диде ул, һәм кабурасыннан наганын тартып чыгарды. Якында гына кулга алырлык әйбер чалынмагач, аптырашта калдым. Тындым. Шәйми дәвам итте. Бер! Әнис җибәр! Жүләр дигән ширелдәү ишетәм. Мәүлия тавышы. Ә үзен күрмим. Дөньяда бер нәрсә дә күрмим. Дөм караңгы. Ике! Бандит! Бу минутта кешегә курку хисе туарлык хәлдән артык ерак идем инде мин. Теләсә нәрсәгә дә әзер идем. Тик көянтә чиләк белән судан кайткан әнинең кычкырып өй ишенә ташлануын күреп, аның ашыргаланып кычкыруын ишетеп, кинәт югалып калдым. Балакаем, җибәр, җибәр, ычкындыр. Яхшы сүзнең минем өчен пулядан куркынычрак икәнен соңыннан кабат-кабат хәтергә төшерер өчендер инде, каушап, кайышны ычкындырдым. Шәйми бәйдән ычкынган эт шикелле наганын кабурасына сала-сала шундук ишеккә ыргылды. Нәрсәдер мыгырдана капканы шап иттереп ябып чыгулары күзгә чалынды. Ә мин йөртүчесе хуштан язган машина шикелле үземнең үзем идарә итә алмыйча, бөтен барлыгы эчтәлеге тартып чыгарылган буш футларга карап, үземне, бүгенге көнемне, киләчәгемне шуңа охшатып, идән ортасында калдым. Тәрәзәдән таныш гәүдә узды. Хәбир икән, күрше малай. Бер өй аркылы гына торабыз. Хәл белергә иң беренче булып кирүче, кайгымны уртаклашучы ул булды. Кирде, бер сүз дә эндәшмәде. Бүлмә янындагы эскәмиягә карточкарамнар астына утырды. Йөзенә кайгырту, минем хәлемне аңларга, ярдәм итәргә тырышу төсмерләре чыккан. Караватка утырдым. Хәбиргә карадым. Шул арада карт сәгать йөтәллисе килгән кеше шикелле кырхылдады да сугарга тотынды. Бүлмәгә тыныч һәм матур яңгыраш таралды. 1, 2, 3, 6. Кичкә 6 җиткән икән инде. Мин димәк эшкә бармый калганмын. Шәйминең колхозга беренче ярдәме шулдыр күрәсең. Әлегә Хәбирнең исеме генә телгә алынды.
Шушы моментта сюжетка катнаша башлаганга күрә, мин аның турында кайбер нәрсәләр хәбәр итәргә тиеш. Кыяфәте мондыйрак. Иң башта зур авызы һәм калын иреннәре күзгә ташланыр. Халыкта аны алаша авыз дип йөртәләр. Ләкин башта ук шунысын әйтим, Хәбирнең иреннәре алай ук ямсыз күренмиләр. Ширтсәң шәшерәп кан чыгарга торган кызыл су йөзе, мәченеке төсле соргылт зәңгәр күзләре дә иләмсез күренми, чөнки аның чырае һәр вакыт ачык, күңеле кыр булып, шаян сүзләрне жәлләмәс. Шуңа күрә ул кешеләр, дуслар арасында әйбәт исәптә йөри, зурлар арасында да уртада була. Дөресен әйтим, аның буягы мине шактый көнләштерә, чөнки сизеп торам, мин күбесенчә күңелсезрәк, уйга, кичерешкә бирелүчән, онытылып, югалып калучан һәм андый кешеләргә хас булганча үземне белештермичә мавыгып, кызып китүчән, күп очракта шулай үземә үзем зыян китерүчән. Моның сәбәпләре дә бар күрәсең. Хәбирләр һәр кич иртәгә нәрсә ашарбыз икән дип, безнең шикелле кайгыра торган хәлдә түгел. Атасыз ишле гаилә гамын белми торган, аталы-аналы, нык, таза тормышта яшиләр. Укуында ул бернинди кыенлыксыз укыдым. Ул да, мин дә мәктәптә алдынгы үрнәк укучылар саналабыз. Ләкин шунда бүтәннәр күрми торган бер үзенчәлек бар. Мәктәптән кайткач, мин йөгән күтәреп атлар эзләргә, аннары басуга, сабанга, көлтә ташырга киткән чакта, ул тәрәзә төбендә дәрес әзерләгән җиреннән безгә тыныч кына карап кала иде. Кичкенәрәк вакытта колхоз эшенә, ашлык сукканда молотилкада ат куарга, җир тырмаларга, бүтән вак-төяккә һәр вакыт аны әтисе үзе белән ала. Еш кына мин дә ярам. Мондый эшләрдә Хәбир баш роль үтәсә, мин икенче пландагы рольне үтим. Шул гадәт уен вакытында да сизелмичә калмый. Йөгерешле уйнаганда әйтик, без Хәбир белән гел алдан киләбез. Еш кына мин аны ярты метр чамасы арага алдан җибәрәм. Узып китәргә көч сизеп торсам да, нигәдер узмыйм. Көрәшкәндә дә шулай. Үзем ише малайларның барысын да йыгып бетергәч, аның белән аралашканда, беребез дә җиңми. Гәүдәгә чак кына тазарак булуына карамастан, мин үземдә аннан өстен чыгарлык көч запасы сизәм. Тик йыкмыйм. Малайлар арасында беренчелек даны аңарда йөрсен әйдә. Менә шул эштән үзеңдә ниндидер көч сизү, кимсенмәү, хәтта өстенлек тою белән бер вакытта миндә икенче бер хис. Нәрсәдәндер курку, тыелу яши. Бу ике көч арасындагы даими тартыш, бәхәс хәле мине шактый көчсезләндерә, комачаулый, ирегемне кыса. Җитмәсә шуңа Хәбирдән нигезсез көнләшү өстәлә. Сафуан абзый да аңа өстенлек биргәч, бу көннәрдә аны баладан үлгән апасы урынына бригадирлыкка да куйгач, үземә тиң иптәшемнең миңа начальник булуын тою шулай ук рәхәт түгел иде. Ләкин ничек кенә булмасын, бөтен ваклыкларга карамастан, без аның белән авылда иң якын иптәшләр, дуслар. Сәгать суга торгач, герләре артык аска төшеп, шундагы китапларга терәлгәндә, йөреше туктала башлаган икән. Хәбир тиз генә торып, аның герләрен күтәрде. Ә мин кискен хәрәкәт белән үземә дә аңлашылып җитмәгән хәрләнү һәм ачу белән баян футларын карават астына тибеп керттем. Пожарный янында баянны тарткалап утырадыр етеге милиция баганаяк. Уйный белмиләр савыл. Белмәсә дә, арбага җәелеп утырган, авызы кулакта. Эштән чыгара икән. Чыксасың, барыбер синеке түгел бит инде ул хәзер. Гадәтем шундый. Кеше сүзе авырткан җиргә тисә, җавап бирмим. Шиттәтеп әйтелгән очлы сүз булса, бигрәк тә. Бу юлы да усалрак караш төбәдем дә киенә башладым. Ашлык өлгергәндер инде тегендә, тиргиләрдер дидем бөтенләй икенче хакта. Капкадан чыкканда, уйны бәйләнчек фикердән башкага күчерә алмыйча газаплануымны сизеп бугай, Хәбир сүз башлады. Кем эше булыр икән бу? Кем кулагына ярамады икән гармун тавышы? Җавап бирмәдем. Бераз баргач ул тагы сорады. Берәрсеннән шикләнәсеңме? Шикләнәм. Кем икәнен белмим. Берәрсә ләкләгән инде. Ләкләгән. Яла яккан. Хәбиргә соңгы сүз ни өчендер ошамады. Чыраеннан шуны сиздем. Ул биразга тынып калды. Ахырда мине жәлләде. Бар бит әшәке кешеләр. Ни җитмәгән инде. Тыңлаганда барысы да ярата. Менә хәзер эзләп карасыннар инде баянчы. Милициягә язып җибәргәннәрме? Язып җибәргәннәр.
Хәбирнең йөзендә нәрсәдер уйлап тапкач була торган көләч сызыклар йөгереп узды. Беләсеңме, мин нәрсә әйтәм сиңа? Әйт. Сиңа безнең авылда үчле кеше юк бит. Әйтеп булмый. Була, юк. Ә Ишкарда? Әйтеп булмый. Фәһимә эше түгел микән? Фәһимә? Кинәт тукталып, Хәбирнең күзләренә текәлдем. Яңа гына кундырырга укталдым, кулым бармады. Юк, безнең Хәбир белән бер кайчанда сугышкан юк. Без аның белән гомергә тату. Әмма бүген мин аңа 1-2 менеп төшәр идем. Ник шаккаттың? Син аны ташладың бит? Кем әйтте ташлады дип? Алайса ник Лена белән йөри башладың? Ул шуңа үч итеп. Мондый вакытта халыкта үләсемне беләдер идем, ә бу сүзне кайчан да булса ишетермен дип башыма да китерми идем диләр. Бу сүз мине баягыдан һич ким әрнетмәде. Ничек? Улмы? Фәһимәме? Юк, теләсә кем эшли алыр, тик ул түгел. Башымны кисәргә бирәм. Түгел. Син кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә. Ишетсен кулагың. Бик ышанырлык бу. Син беләсеңме соң Фәһимәнең кем икәнен? Белмисеңме? Беләм, белсәм дә урам уртасында кычкырышабыз икән. Кешеләр якынлашканын сизгәч тукталдык. Мин сиңа моны исбат итәрмен әле. Күрерсең. Бөтенесен ачыклап бетерәчәкмен. Менә күрерсең. Баянны да алып кайтачакмын дидем мин, ачудан калтырап. Белмим шул. Хәбирне тыңлап бетермәстән җан ачуы белән басуга атладым. Төнге эштән соң җәяүләп Ишкарга чаптым. Сафон абзыйга хәбәр итәргә кирәк. Ярдәм итми калмас, чөнки баянны дөньяга ул чыгартты, вәгъдә бирде, курыкмаска кушты. Идәрә йортына керсәм, анда җан иясе юк. Утардан конюхны эзләп таптым, ат җигеп ята. Сельсоветка кирип киттеме соң? Каядыр ашыга, атны шуңа җигәм диде ул. Авыл советына йөгерә атлап кирип барганда Сафуан абзый 2 таныш түгел кеше белән сөйләшә минем кебек үк ашыга чыгып килә иде. Районда иң яхшы председательләрнең берсе инде бу, диде бер юан кеше икенче бер таныш түгел кешегә килмитне күрсәтеп. Тагын нәрсәдер әйтте, аны тыңлап торырга вакыт юк. Сафуан абзый, дип кычкырдым мин елар хәлдә. Нәрсә бар? Ник килдең? Ярдәм ит. Ни булды диде дә теге кешеләргә карады. Мин хәзер инекаш килгән монда. Шәйми баянны алып чыгып китте. Бу сүзне ишетүгә Сафуан абзый кабынып китәр һәм шара күрә башлар дип уйлаган идем. Ни өчендер бөтенләй алай булып чыкмады. Сафуан абзыйның төсе дә үзгәрмәде хәтта. Начар. Ярар, сөйләшербез. Хәзер вакыт юк, диде ул тыныч кына. Син районга баргач сөйләш әле. Вакыт дисә, обязательно. Алай дигәч, булмый инде ул. Ярар, хәзер вакыт юк. Ашлык кыза, сушилкалар янган анда, пожар. Син кайт бар, эшлә. Һәм шулай дип ул китеп тә барды. Сафуан абзыйны мин аңламадым. Колхозга җитәкчелек иткәндә хәтта музыкадан да файдалана белгән, мине иң якын помощнигым дип атаган кеше кайгыны уртаклашыр һәм ярдәм итәр дип көткән идем. Аның болай искитмичә генә сөйләшүе миндә булган эшенүне, гәрләнүне тагын да арттыра төште. Әмма ашлык кыза сушилка янган дигән сүзләрен хәтерләгәч, гәрлекне җиңәргә, ачуланмаска, гафу итәргә сүз бирдем. Дөнья караңгырак, салкынрак булып китте. Шуннан да эши идем, җаным эши иде минем. Аны җылытырга бердән бер кеше Лена гына сәләтле булып чыкты. Хәер, башта ул да күңелдәге җәрәхәтне тирәнәйтә генә төште. Мин сөйләп бетермәс борын ук Фәһимә эше дип усаллашты. Күңелем кырылып, сөйләнүдән туктаганымны сизгәч, юата башлады. Юк, мин төгәл генә әйтә алмыйм, бәлки бөтенләй башка кешедер. Эш андамы ни? Җаен табырга кирәк, хлопотать итәргә. Син күңелсезләнмә ул хәтле. Баш бәләсе түгеллә баса. Кара, акыллы сүзләр сөйли түгелме соң бу? Чынлап, нигә шуның кадәр авыр кабул иттем соң әле мин бу вакыйганы? Дөрес, бу авыр вакытта баян сирәк инструмент, авылдагыча әйтсәк, сыер бәясе. Ә крестьянны сыердан аерып карасың, сыер аның байлыгы гына түгел, авторитеты, дәрәҗәсе, тынычлыгы, тормышы. Сыерсыз кеше аена бер дә елмаймый. Авырлыктан гына түгел, кимсенеп. Ә минем өчен баян сыер гына түгел. Ул минем фронттагы туганнарым, аларның истәлеге, аларның хезмәте, ул минем мәхәббәтем, Агыйдел буйлары, Фәһимә, Лена, яшьлегем, бүгенгем, киләчәгем.
Менә шуңа күрә дә ул кулдан киткәч, бөтенесе минем өчен кинәт югалды. Хәтта менә Фәхимәгә булган бөек ышанычны да какшатырга җыеналар. Лена мине аңлады. Фәхимәдән шикләнүен бүтән кабатламаска сүз бирде. Басу капкасын чыкканчы озата килде. Йөзендәге үз кешеләрчә чынлап кайгырту, хәлне җиңеләйтергә тырышу билгеләрен күрү миңа ничектер җиңеллек биргәндәй тоелды. Капканы чыккач ул мине кочаклап, кул башыма башын куеп, дөньяда әллә нинди авырлыкка да бирешмәскә кирәген кат-кат исемә төшерде. Мин шунда аның үземнән акыллырак икәнен сизеп алдым. Ул миннән 2 яшькә олырак, димәк, бу 2 елны ул юкка гына яшәмәгән. Хатын-кыз егетләргә караганда тизрәк өлгерә диләр. Анысы да дөрестер ахры. Иң мөһим ачышым, мондый вакытта мәхәббәттән дә әйбәтрәк юатучы, тынычландыручы һәм ышаныч, көч тудыручы юк икән. Иртәгә үк документлар җыйный башлыйм, Яркәйгә прокуратурага илтеп бирәм, Уфага язам дидем мин җиңел сулап. Лена миңа елмаеп карый, кочакка керә. Аңа каршы тору мөмкин түгел. Мин дә чын күңелдән елмаям, мин дә чын күңелдән яратып кочаклыйм. Битләреннән, күзләреннән үбәм. Син генә түгел, Әнис, икәүләп йөрәячәкбез. Менә күрерсең, булдырып та чыгарбыз. Күрерсең, мин дә ярдәм итәчәкмен. Бер сүзсез ярдәм итәчәкмен. Синең өчен җанымны да кызганмаячакмын. Ярату. Нилләр генә эшләргә кушмый бу. Ярату. Зурлар тормышына чыгып барышлый күзләремә күренә. Ярату белән бергә күңелгә нәфрәт үрмәли. Тыныч кына, ипләп кенә. Шулай, электән дә тын авыл, тагын бер тавыштан, минем баян тавышыннан да мәхрүм булды. Хәзер төнгә керсәң, бүре улавыннан, сирәк-мирәк этерүеннән бүтән бер ни ишетмисең. Әй ул бүреләр, бер көнне этебез юкка чыкты. Күршеләрнең бер оя казыннан мамыклар гына калды. Шул ук көннәрдә нәселгә карт сыерны алыштырыр өчен кышлаткан башмак танабызның тиресен генә табып кайттык. Тирене күтәрмә тактасына элеп куйдым да, бүреләрдән үч алырга, берсен генә булса да юк итәргә, атып үтерергә ант иттем. Баян тавышы тынгач, авыл халкы юксыныр, бөтенесе булмаса да, кайберләр җыйнаулашып мине яклар, районга барып тиешле кешеләр белән сөйләшер дигән яшерен өметем бөтенләй белән юкка чыкты. Хәтта Сафуан абзый да вакыт таба алмады. Районга атнасына 1000 бара юк исә. Үземнең чираттагы ачышымны мин шул чакта ясадым. Кешеләргә ышанырга мөмкин. Әмма авыр хәлдә үзеңне син бары үзең генә якларга тиеш. Әйе, мин үземне якларга, хокукымны, кешелегемне исбат итәргә, дошманымның хаксызлыгын, җинаятын фаш итәргә һәм ким дигәндә бер бүрене юкка чыгарырга тиеш. Бер бүрене. Берданка шуланда гына көтә. Колхоз театрында абыем белән бергә эшләгән берничә хатын-кыз безнең районда гына яши. Бүтәннәр фронтта, аларны күрү турында хыялланасы да юк. Төрле ерак авылларга барып, көч-хәл белән табып, 2-3 аңлатма алдым. Актрисалар баянның ничек калдырылганын хәтерлиләр. Безнең гаеп шул, сатмауда гына. Сатып акчасын тоткан булсак, бер сүз әйтәсләре түгел икән. Баян булгач, шундый кыйммәтле сирәк әйбергә дәгъва итүчеләр, кызыгучылар табылган. Бәхеткә фронттан театрның директоры сөйкемле генә агай кайтып төште. Аның аңлатмасын алгач, эшкә тәмам җылы керде. Гариза язып, прокуратурага илтеп тапшырдым. Берничә көннән килеп, хәлен белергә куштылар. Яңадан баргач, НКВДның район бүлегенә фикеребезне әйтербез, кайтарып бирергә киңәш итәрбез диделәр. Тагын бер атнадан милициягә килдем, сөйләшергә теләмәделәр. Прокурорга кердем. Прокурор бу юлы Сафуан абзыйныкы төсле авыр чагы идеме, тупас кына әйтеп куйды. Гармон сезнеке түгел, гармошка театрныкы, аңа кайтарабыз диде. Театр дигәне дөньяда юк, ничек итеп кайтарылар икән аңа? Уфага яздым, прокурорлар эшенә күзәтчелек итүче оешмага. Аннан җавап килде. Прокуратурага бер күчермәсе миңа баянны кайтарып бирергә кушканнар. Прокурорга яңадан кердем, эшегезне судка тапшырабыз диде. Бу хакта мин Ленага хәбәр итеп сөйләп тордым. Лена бер көнне миңа, мин Шәймине күреп сөйләшмәкче булам әле диде. Ярдәм итмәсме? Ярдәм? Кемгә? Сиңа? Ярдәм итәрлек булса... Лена мине ышандыру өчен үпкәле үк башлады.
Синең шул булыр инде. Миңа ышанмыйсың. Кешегә дә шутламыйсың. Менә күрерсең әле. Соң син эт авызыннан сөяк тартып алмакчы буласың бит. Алачакмын да, мин җаен беләм. Белсәң дә, дидем мин аңа, Шәйми каршына барып, үзеңне түбәнсетәсе булма. Ә мин барыбер барам. Кичә генә күрдем, чибәр генә кеше икән ул. Син әйткәнчә түгел. Ниндидер ярамаган мәгънә ычкындыруына бәйлады әллә, мин сүз әйткәнче өстәргә ашыкты. Юк, мин болай гына яратып түгел. Разве синең белән алыштырам инде? Шулай мине тынычландырмакчы иде бугай, тик киресенчә, кытыртты гына. Фәһимә болай сөйләшә алмас иде. Башкаларның чибәрлеген күрә алмас иде. Ә бу: "Ах, кара син көнчел икән", диде Лена. Болай сөйләшү инде чыгардан чыгарганлыктан борылдым да китеп бардым. Артымнан Лена сүзләре куып җитте. "Син мишәт итмәсәң, Баян безнеке булачак." "Ул болай да безнеке", дидем мин бераздан. Кызганыч, Лена бу сүзләрне ишетерлек түгел, ерак калган иде инде. Мин аның әле генә әйтелгән сүзләрен һаман ишетәм. Чибәр генә кеше. Салкын акыл белән уйларга тырышкач, шул ачыкланды. Чынлап та тыштан болай матур гына кеше бит ул Шәйми. Нәфрәт аша караганга гына ямьсез күренәдер минем күзләргә. Әмма мин аны күбрәк беләм. Лена аның тышкы кабыгын гына күрә. Бүгенге сөйләшүдән соң Лена үзе дә чак кына ямьсезләнде түгелме соң әле? Миңа берничә көннән үк районга судка чакыру хаты китерделәр. Соңыннан ачыклануынча, иртәгә мин барасы көнне кичке якта Лена Шәйми янына киткән иде. Суд. Ишек төбендә шактый курку һәм нәрсәдәндер шикләнү катыш аптырап торганнан соң кирдем. Яшь кенә кеше икән судья. Ачык чырай белән каршылады бу, урын бирде, беркем юк. Бер егеткә Баянны алып кирергә кушты. Минем кулга Баянны тоттырдылар. Уйныйм, йөрәккә кан савыла. Инструментның эшен китергәннәр. Тартып карасам, буп-буш. Михларыннан җил өреп тора. Син җаныңны ярып бирергә әзер торган әйбернең ничек кадере киткән? Теләсә кем, теләсә ничек тарткалаган инде аны. Үзләрен шулай тарткалыйсы. Хәзер моны ничек сызланмыйча уйнарга кирәк. Шулай да судья сүзен тыңламый ярамас. Ягымлы кеше, моның өчен уйнарга була. Ул заказ биреп тора, мин уйныйм, үзе җырлап та җибәрә. Шулай бер сәгатьләп утырганбыздыр. Менә кавыштыгыз инде Баян белән. Бүтән аерылышмагыз. Мин елмаям, ләкин Баянның бу хәлгә төшүеннән туган әрнеш йөрәкне һаман тырный. Рәхмәт. Булары синең язулар, диде ул елмаеп. Без аларны суд ясарлык эш дип кабул итә алмадык. Һәм зур бер төргәк, кәгазьләр төргәге тоттырды. Кичкенә генә эш буенча күпме кәгазь җыйналган. Кат-кат рәхмәт әйтеп чыгып киттем. Ишекне атлау белән кәгазьләрне актара башладым. Куллар кинәт калтыранып китте. Әгәр Фәһимә булса, кабалана жалыбын эзлим, таба алмыйм, эзлим, актарам, таба алмыйм. Ниһаять, Шәйми язмасы. Кемдер сөйләгәнне язып барган. Баянның театрныкы икәне һәр кемгә билгеле. Аны Әнис Бадигинның бер туган абыйсы урлап алып кайтты һәм энесенә калдырды. Мин бу хәлнең дөрестлегенә ышанам. Сөйләвемне милиция вәкиле дөрес язды, укып күрсәтте. Имзам: Хәбир Гыйльманов. Хәбир Гыйльманов. Әгәр ул хәзер минем янда булса, юк, тешне кысып түзәргә туры килә. Атла әйдә, сөенеш. Баян үзеңдә калды. Җиңеп чыктың ич һәм бара торгач җиңелрәк тә булып китте. Чынлап та, жалобының иясе шушы кеше булып чыгуы, аның үзенә карата җирәнү хисе тудыру белән бергә, миңа яшертен сөенеш тә китерде түгелме соң? Фәһимә, аңа карата шик юк дигәндә дә, кайвакыт йөрәкне әчеттерә иде ләбаса. Ә мин үземне тирги ышандырдым. Фәһимә түгел, мөмкин түгел. Мин аны беләм. Шул кадәр ярата алган, йөрәгендә шундый да моңнар йөртә алган кеше ничек итеп мондый әшәкелеккә бара алсын? Мәхәббәт һәм әшәкелек. Килешмәс дошманнар. Фәһимә, син минем каршыда элеккечә үк саф килеш калдың. Бу минем бәхетем. Беренче җиңүем. Ишетәсеңме? Авылга кайткач, шатлыгымны уртаклашырга беренче булып кирүче тагын Хәбир булды. Өстәлгә утырып китап укыган чагым иде. Алып кайттыңмы? Диде Хәбир, сөенгән төсле итеп. Алып кайттым дип җавап бирдем, укый торган китабымнан аерылмыйча. Тәки булдырдың, малай. Аха. Шул вакыт мин аңа судья биргән язуларны суздым. Мин укыдым, син дә укы.
Язуларны кулына алды да, достым шактый озак актаранды. Нәрсәләр кичергәндер, йөгенә керә алмыйм. Әмма мин аның чыраенда сизелерлек үзгәреш күрмәдем. Ярты сәгать чамасы бер сүзсез укыды да, язуларны шулай ук тавышсыз гына өстәлгә куйды. Нинди тәэсир калдыра дип сорадым, шактый кырыс итеп. Нәрсә калдырсын, диде ул баягыча ук тыныч тонда. Ә син бит Фәһимәгә якмакчы идең. Ул түгел дигән кеше юк бит әле. Уйлап карагыз. Мин мондый кешегә нәрсә әйтә алайдым соң? Бер генә чарам калды. Андый-мондый җүләрлек ясап ташлаудан куркып, өйдән чыгып киттем. Ә Хәбир калды. Аның үзен һич тә уңайсыз хәлдә тоймавы, ничектер урамга ук бәрелеп торадыр кебек иде. Әнә ул баянны алган, уйный белмәсә дә ки чыгарырга чамалап кычкырта. Әкей чакмый. Капка янындагы утыргычта бераз уйланып утыргач, тагын бер кат шуны төшендем. Әйе, ачу килүгә караганда сөенеч зуррак. Мин генә түгел, башкалар да шатланыр. Фәһимә, ай сөенер ул шушы хәбәрне ишеткәч. Әлена, ул да. Ай күңелле дә икән бит шатлыгыңны уртаклашыр кешеләрең булу. Түзмәдем. Бөтен арыганлыгымны җиңдем дә ишкарга ашыктым. 3-4 көн элек булган сөйләшү хәзер инде йөрәкне тырнамый, күңелдә бары тик яңадан күрешү омтылышы, шатлыклы теләк. Тик Ленаны туры китерә алмадым. Өйдә юк. Каядыр киткән. Кайтышлый 2-3 көнлек җайсыз бәхәсләшкән урынга җиткәч, үпкәгә, рәнҗүгә охшаш хис тагын кузгалганда итте. Ленадан ишеткән ул бәйләнчек сүзләр бердә очраклы түгелдер. Аларга моңарча мин башкалардан ишеткән кайбер нәрсәләр табигый төс бирәдер иде төсле. Фронтка китешли узып барган бер офицер белән язылышып, ай чамасы вакыт бергә яшәгәннәр дигән хәбәр әйткәннәр иде миңа Лена хакында. Ул чак гайбәт дип кул гына селтәсәм дә, әллә чыннан да мин уйларга да батырчылык итмәгән нәрсәләр, аның өчен бернигә дә тормаган җиңел нәрсәләрме? Тфу, бердә юктан ниләр уйлыйм бит. Чынлап та көнчел бит мин, хикият. Икенче көнне Лена безнең авылга үзе килде. Эшләгән җиргә. Тау төшеп килгәндә үк күреп алдым үзен һәм шатлыгымнан тыела алмыйча каршы киттем. Менә ул килә, шат һәм тантаналы, ниндидер зур эш башкарган булырга тиеш, дәрәҗәсен белеп, салмак һәм горур атлый. Мин сиңа сөенечле хәбәр алып киләм, диде Лена кул кысышканда ук. Сизеп торам, нинди хәбәр? Баяныңны барып ал. Ни сөйлисең син? Әйе, Шәйми белән килештек, ярдәм итәргә булды. Бүген судья белән сөйләштем, диде, сиңа баянны кайтарырга. Күреп торам, шатлыгыннан Ленаның сулышлары бүленә. Баян әллә кайчан минем кулда бит инде. Ничек? Аның күзләрендә аптырау, курку. 1 минуттан кыйылып төште Лена. Әмин? Ә син? Әйе, мин аны үзем алып кайттым. 2 көнлек. 2 көнлек. Лена хәлсезләнгәндәй юл чирәменә утырды, берни аңламыйча басып тик торам, чәчләреннән сыйпыйм. Ә син? Ник сөйләштең соң? Әйткән идем бит ләбаса. Ничек сөйләштең? Җавап юк. Әйт дидем, мин аның кулыннан тотып. Син? Кытышкыч сорауны әйтергә көч тапмыйча, 1 секундка тукталдым да кыяфәтеннән шуны аңлап кычкырдым. Син миңа хыянат иттеңме? Әнис, әйт дөресен. Вәгъдә иттем. Нәрсә? Бер кичемне баянны сиңа кайтаргач, мин аңа дуслык вәгъдә иттем, бары шул. Колакларыма ышанмыйча ярсып урынымнан сикереп тордым. Син ни сөйләгәнеңне беләсеңме? Мин ярдәм итәргә уйлаган идем сиңа. Тагын нәрсә сорарга, тагын нәрсә хакында сөйләшергә мөмкин. Барысы да ачык. Менә ул баян ни өчен шул кадәр горур атлаган икән? Кешелек вөҗданына хыянат итү бәясе ким дигәндә ил язмышын саклап, коткарып калган шикелле. Менә сиңа мәхәббәт. Менә сиңа сафлык. Ярдәм итәргә теләгән. Чак кына бәләкәйрәк вакытта көзге боз өстендә шуышып йөргәндә салкын суга батканымны, сынсыз катканымны хәтерлим. Әкртен генә хушка килгәнемне чамалыйм. Менә ничек җиңел эшләнә икән хыянат. Теге вакытта, ихтимал мин үзем дә Фәһимәне шушындый хәлдә калдырганмындыр. Аңа карата кылган җиңеллек өчен инде үземә җәза. Хаклы җәза. Кыяфәтем кызганыч тыелгандыр күрәсең, инде мине Лена үзе юатырга кереште. Әйтерсең, ул түгел, мин ялгышкан. Әйтерсең, ул түгел, мин гаепле. Ник син ул хәтле? Бер нәрсә дә булмаган бит әле. Менә ничек? Бер нәрсә дә булмаган. Әйт, ничек тап булдың син аңа? Каян тапты ул сине? Мин үзем эзләдем аны. Бер дус кызым ярдәм итте, таныштырды. Ул бит эшнең инде хәл ителгәнлеген ул бит әйтмәде. Кабах.
Бу сүзне Лена үзенә дә кабул итте бугай. Ике кулы белән битен каплады. Сынына каткандай шактый торгач, нәрсәнедер хәл иткән кыяфәт алды. Кырыс һәм шактый усал кыяфәт. Шул чакта мин аңа дөресен әйтергә мөмкинлек таптым. Мин моның өчен икегезне дә гафу итмәячәкмен. Мин бит үзем өчен түгел, синең өчен. Барыбер. Булай булгач, бөтенесен көтәргә мөмкин. Бәлки, мин аны алдаган булыр идем. Мәхәббәт белән сәүдә итеп байган кешене белмим мин дидем. Ниндидер китапны укыган сүзләремне хәтерләп. Син әле нәрсә генә беләсең? Мин шамалап та дөньяны аз белән бугай. Ләкин мондый хәлләрне белүдән ни файда? Белмәү хәерлерәктер. Икебезнең дә баш июле. Олы юлга чыгып ташак тыяра сүзсез барылды. Аерылганда карасам, Ленаның күзләрендә яшь. Яшьле күзләрен яшермичә туп-тура карады. Дөресен генә әйт әле. Хәзер син мине ярата алырсыңмы? Яратырсың бит, шулай бит. Мин әлбәттә мондый борылыш көтмәгән идем. Ничек әйтә алайым мондый вакытта? Син әйт, турысын гына әйт. Яратырсыңмы? Әйтмичә барыбер китмим. Китмим. Әгәр бу минутта ярата алмаячакмын дисәм, ул хәзер гадәтенчә үзгәләнә, елый башлый инде. Аннан шунысы да бар, үзе өчен түгел, шуннан да минем өчен кайгыртып, әшәкелек эшләгән. Яратам дисәм, үземне рәнҗетәм, алдыйм. Һәммә арабызның нинди хәлдә калганын белмичә, аның чынлап та китмәячәген беләм. Лена бит ул Фәһимә түгел. Нишлисең, әйдә, рәнҗегән мин рәнҗим. Сизәм, бу инде минем өчен баяннан зуррак югалту. Һәм аны берничек тә кайтарып төзәтеп булмаячак. Прокурор да, судьялар да ярдәм итә алмаячаклар. Бу күзләр, ләкин мондый кызганыч күзләргә карап торган хәлдә кешегә авыр сүз әйтеп буламыни? Ул да бит миннән ким газапланмый. Мин аны хәзер ничек рәнҗетә алыйм? Яшькә чыланган иреннәр калтырап эндәшәләр. Яратырсыңмы, Әнис? Яратырсыңмы? Яратырмын. Икенче бүлек. Ул елны мәктәпләрдә, техникумнарда, барлык югары уку йортларында укулар 1 октябрьдән башланды. Укытучылар һәм студентлар авылда эшләсен, колхозчыларга ярдәм итсен өчен бугай. Комбайннар кырда ура алмый башлаганчы үз вазифамны үти биргәнгә күрә, мин укырга китәргә соңга калган идем. Без Уфага килеп төшкәндә октябрьнең яртысы җиткән иде инде. Хәзер миңа шундук Свердловскига китәргә кирәк. Бер үзем. Күнегелмәгән юл, чит шәһәр, мине билгесезлек куркыта. Моннан 2 ай элек бары хыял белән генә эш ителгән. Конкрет яклары, мөмкинлекләр уйлап җиткерелмәгән икән. Хәзер мәсьәлә реаль куела. Укырга керү генә түгел, яшисе бар. Стипендия 125 сум. Ул еллар акчасы белән бер капчык бәрәңге дигән сүз. Шул акчага 1 ай буе торып каралы син. Уфада гына булса консерваториясе, ул вакытта азмы күпме азык-төлек авылдан да җибәргәләрләр иде. Һич булмаса үзеңә дә кайтып килергә була. Ара ерак түгел. Тегеннән, Свердловскидан. Менә сиңа хыял, менә сиңа чын барлык. Менә бит, алда гына ни дәрәҗәдә күрә алганбыз. Аз гына булса да алга карау өчен дә күпмедер яшәргә кирәк икән ләбаса. Бу ачышымны Ленага да әйттем. Аның исә киресенчә күңеле күтәрелеп кенә китте. Әник, сиңа именно консерватория дигәнмени? Геолог-разведочныйга? Ей-богу, начар түгел. Күз алдына китер. Таулар, урманнар, елгалар кичеп, без синең белән җирнең миллион еллар яшереп яткырган серләрен ачабыз. Сәяхәт итәбез. Бу үзе музыка. Без синең белән бергә булабыз. Хәзер дә минем белән каласың. Мин шулай телим. Күрдәтер, бергәләп бөтен кыенлыкларны җиңеп чыгачакбыз. Еллар аша карыйм. Иртә. Станциянең тынычрак пышмаклары буйлап 2 яшь кеше атлый. Егетнең бер кулында чемодан, кызаны икенче буш кулыннан култыклаган. Син анда нишләрсең минсез? Бер үзең. Белмим. Көн уртасы. Алар бер үк урында 10 тапкыр булганнардыр инде, ләкин һаман йөриләр. Икесенең дә баш иелгән. Ташлап китмә мине. Кич. Утлар кабынган инде. Мин бит сине шул кадәр яратам. Мин дә. Син мине гафу итәсең? Нәрсә өчен? Үзең беләсең. Әйе, мин сиңа ышанам. Ташлап китмә мәхәббәтеңне. Кырыс дөрестлектән һәм мәхәббәттән җиңелүен сизсә дә, егет кассага килде, тик билетка акчасы җитми. Акчам булса мин сиңа бирер идем, ди кыз. Ә мин алмас идем, ди егет. Каядыр баручы поездларны күзләре белән озатып тордылар да,
шәһәргә илтә торган трамвай тукталышына киттеләр. Аларның берсе мин, икенчесе Лена. Яңа көн туды. Миңа тагын әллә ничек күңелсез булып китте. Бердә каласы килми Уфада. Үземне үзем юатырга керештем. Свердловскида яшәп булмаячагы ап-ачык, барып җитәрлек хәлең булмагач. Ә монда кичкенә булса да өметең кала. Бәлки әле берәр нәрсә килеп тә чыгар. Соңгы өметеңне сакла. 2 көндән мин парта арасында утырам. Геология разведка техникумында. Күңел тынычланып, ныклап укый башларга гына калды дип уйларга мөмкин иде. Юк, монда алдан күрү сәләте белән безнең бернинди мөнәсәбәт юклыгы тагын бер кат ачыкланды. Уку урыны гына түгел, шәһәрдә тору урыны да кирәк икән. Тулай трак дигән нәрсә. Бу техникумда ул юк. Һәм мин шундый урыны булган техникум сайлап, бер атна вакыт эчендә авиация техникумына урнаштым. Ул елларда техникумнарда һәм вузларда бернинди конкурс юк. Һәр җирдә укучылар җитешми, шуңа күрә күченеп йөрү мөмкинлеге зур иде. Техникумда уку рус телендә бара. Безнең кебек татар мәктәбен бетергән кеше өчен бигрәк тә ул еллардагы авыл мәктәпләре биргән белем белән өстәвенә 1 ел тәнәфес ясалгач, ерак китү кыен иде. Җитмәсә, 1 ай соңрак та укый башласаң, икеле белән өчлеләр тирәсендә буталып барам. Укытучылар сөйләгәндә күп нәрсә аңлашылмый. Кабатлап аңлатырга ни өчендер бик теләмиләр. Вакыт җиткерә алмыйлардыр инде. 2-3 ай узып, өйдән килгән запас беткәч, экономика дигән аяусыз нәрсә дә кыса башлады. Кыскычның 2 җәбе көннән-көн мине һаман катырак эләктерә бара. Ленаның исә укырга сәләте әллә ни түгел икән. 1 айдан соң бер учреждениегә техник секретарь булып эшкә урнашты. Техникум. Яп-якты зур аудиториядә дәрес бара. Алдагы партларның берсендә утырам. Укытучы абый тактага мисаллар яза. Ул чакта студентларда дәреслекләр юк иде. Квадрат тамыр алу. Үземчә тырышып, птичка өстенә тамыр алу сызыгы сузам. Хәзер аның астына саннар кирәк. Шул эш белән мәшгуль булып утырганда, җилкәне кытыкладылар. Артыма борылган идем, бер малай кулга язу тоттырды. Укыйм. Вы прекрасный молодой человек. Признаться, все девушки интересуются вами. Жаль, что я сижу не рядом с вами. Валя. Мин башны артка Валяга таба борган идем, бөтен группа шул якка төбәлде. Сизгәннәр булса кирәк. Укытучы да мин эшләгән арада хат килгәнне өстәл яныннан күзәтеп торган мөгаен. Ул шунда ук минем фамилияне атагач торып бастым. Бүген дәрестән соң завучка кирегез. ХА13 группасына күчерсен үзегезне. Ул группа гел малайлардан гына тора икән. Ләкин завуч ялгышты. Укуның рәтенә керә алмавым кызлар аркасында түгел, ә бары тик үз аркамда гына иде. Ябыгуның соңгы дәрәҗәсенә җиткән идем. Бармак буыннары каз аягындагы кызыл кушкыл буыннар сыман булып шешенгәннәр. Кешеләрдән сорашып белдем. Монысы яшәү урынының һәр вакыт салкын булуыннан килә икән. Йоклый торган җирдә, укый торган җирдә салкын. Урамга чыксаң бозлы җил. Ачлык дигән нәрсә тагын да арттыра суыкны. Күпме түзә алырмын икән мондый хәлдә? Дәрестән чыккач та көн саен диярлек үземнең бердән-бер яраткан урыныма җәй көне консерваториягә имтихан биргән йорт янына ашыгам. Анда балалар өчен музыка мәктәбе, рояль тавышы. Мин сәгатьләр буе аның тавышын тыңларга яратам. Ул тавышлар миңа таныш булмаган ерак шәһәр, әкияттәге төсле сарай, консерватория хакында сөйлиләр. Агыйдел болыннарын, аннан Фәхимәне күз алдына китерәләр. 3 малай сөйләшеп, армиягә үз теләгебез белән китәргә гариза биргән идек. Икебезне алдылар, ә минем тәнем ширли икәнен белүдән күңелдә тагын бер җәрәхәт кенә калды. Караңгы рентген бүлмәсендә шашкан кеше кебек мин үз тавышымны ишетәм. Юк, мин авырмыйм. Курыкма, үтәр ул. Син тагын сәламәтләнерсең. Нишләп шулай? Нинди хәлдә мин? Аңламыйм. Хәтерлим ул көнне. Тулай торакта авылдан килгән бәрәңгене ашарлык хәлгә китереп булмасмы дип җафа чиктем. Юлда килгәндә бәрәңгене туңдырганнар. Кайсыдыр салкын суда эретсәң, ашарлык була дигән иде. Шул сүзне тыңлап, укырга бармыйча, бер чиләккә салкын су ала, көн буе бер капчык бәрәңгене эреттем. Боз булып каткан бәрәңгене салкын суда булгатканда бармаклар берни тыймас булып күшекте.
Соңырақ әрнуге шыдарлық түгел. Электр плиткасына қойып пішіріп қараған едім, бәрәңгі доңғыз қайышы кебек. Бүтән нәрсе қалмағаш, шуны ашыйсың, әмма барыбер туйдырмый. Қол әрней, йөрәк әрней. Аш қазаны ақылны тымалар хәлдә газаплый. Туқта, тағын берәр кәстрүл пішіріп қарайым. Мұнысы рәтлерәк, йомшағырақ пішмәсме? Тағын бәрәңге әршіп, салқын суда тоң бәрәңгінің қабығын қол белән генә төшереп була. Плиткаға қойған едім, ишектән комендант килеп кірді. Исәнлек саулык сорашу шул булгандыр, туп-туры килеп, плитканы тартып алды да чыгып та китте. Техникумда каласың килсә, соңгысы булсын. Нишләп күрми калдым соң әле? Нишләп бикләнеп яндырмадым? Электр энергиясе җитми, шуңа күрә плитка барын сиздермәскә кирәк иде. Җитмәсә үз плиткам түгел, иясенә ничек җавап бирермен? Бүтән дөньясына төкерәсе иде шушы минутта. Башым иеп, кәстрүл толы бәрәңгегә карап утырам. Минем өчен көрәш мәйданының монда түгеллеген, аны ашыгыбрак ташлап киткәнемне, кызганыч хәлдә калуның гайре дә табигый икәнлеген төшенеп утырам. Кемдер ишек кага. Эндәшмим. Ишек ачылды да шикелле. Күтәрелеп карамыйм. Мине бер нәрсә дә кызыксындырмый бу минутта. Башта тик бер сорау. Нишләргә? Аяк тавышлары якынлаша. Карыйм. Лена. Хәлне аңлаудан булса кирәк, күзләремдә ваемсызлык ычкыннары юк бүген. Хәзер нишлибез инде, диде ул, тынычландырырга тырышу тоны белән. Мин авылга китәргә булдым. Ләкин бу сүз аңа ошамады. Сәбәбен бәлки үзе дә аңламыйчадыр, көлеп җибәрде. Тапкансың выход, жүләр. Нишләргә киңәш итәр идең? Әйдә чыгыйк әле бу төрмәдән. Монда минем башка күңелле идея килми. Урамда йөрик, кинога керик. Берәр нәрсә уйлап чыгарырга кирәк. Миңа әлбәттә барыбер. Чыктык. Кино карадык. Инде мин аны өенә озатып барам. Безнең яннан гына өр-яңа озын торыклы җиңел машина узып китте. Мондый машиналар шәһәрдә сирәк очрый. Минем абый өйгә кайта, диде Лена, мактануын яшермичә. Мондый машиналар шәһәрдә ишәү генә. Бер вакыт син дә шундый машинада йөрерсең әле. Кайгымны онытып, рәхәтләнеп көлеп җибәрдем. Син дә шундый зур кеше булачаксың, минем абый кебек. Кара, синдән көлке сүзләр дә чыга икән. Ә мин сиңа чынлап әйтәм, мин сизеп торам, синдә әллә нәрсә бар. Нәкъ минем абыйдагыча. Әйтеп аңлатып булмый аны. Менә зур кешеләр синең кебек булалар. Укуларын ташлыйлармы? Һаман үз сүзе. Мин чынлап сөйләшәм. Син укыячаксың. Ага, авылда техникум ачсалар. Ә син монда укыячаксың. Беләсеңме ничек? Техникумның 2 курсын бетерәсең, аннан җаен табачакбыз. Менә күрерсең, институтка. Институт бетергәч, сиңа абый помогать итәчәк. Әйтәм бит, зур кеше булачаксың син. Жүләрсин, Лена. Кайсыбыз жүләрдер? Карарбыз әле. Соң институт дисең син, техникумның китәргә торганда. Ә син китмисең? Юк, китәргә җыенганың да юк синең. Без озакламый синең белән бергә тора башлыйбыз. Мин эшлим, син укыйсың. Бергә булгач җитә ул. Абыйлар да читкә какмас. Менә нәрсә турында уйлый икән ул. Кич дәвамында мин беренче тапкыр аңа игътибар белән карадым. Башында мех бүрек, кыйммәт якалы пальто, өстенә аппак кар яуган. Шын мәгънәсендәге шәһәр кешесе. Яшь, чибәр. Үземә карыйм. Малахай бүрек, кара тышлы гади тун, аякта пима. Шушы байлыгы, чибәрлеге белән башкаларны да карата алыр иде Лена. Һә ул минем белән. Ярлы студент белән тормыш кырмакчы. Ник кирәк икән аңа булай итү? Моны Ленаның үзенә дә әйтәм. Ә ул һич икеләнмичә булай ди. Әгәр мин сиңа ышанмасам, булай эшләмәс идем. Ә мин беләм, синең көчеңне сизәм. Күрерсең, синнән кеше чыгачак. Нинди генә кеше әле. Син үзең дә шуны телисең ич. Мин елмаеп кулбашларымны җыерам. Миңа киләчәгемне түгел, бүгенге көнемне яратучы кирәк. Жүләрсин. Я, килеп җиттек. Бик матур итеп кысып кочакла әле мине. Менә шулай. Хәзер ул кинәт минем баштан кочаклый. Хәзер бик каты суырып үп. Кара һаман ява. Безнең яннан гына кемнеңдер аяк тавышлары шыгырдап уза. Уссын инде. Бар, кит. Смотри, әйтмичә авылга кайшасы булма.
шимбә көнне сәгать 7-гә почтага кил. Точный решение белән кил. Ишетәсеңме? Вакыт инде соң булса да, тулай торакка кайтасы килми. Килмет янына кирип чыгыйм әле. Нишләп ята икән? Ул да студент. Кышкы 6 айлык курста. Аны бетереп чыккан кешеләрне МТС директоры итеп куялар. Ләкин Килметнең уку шулай ук әйбәт бармый. Аңа да җиңел түгел. Бар булганы башлангыч белем генә. Курсларда фәннәр катлаулы, агротехника, бухгалтерия, конкрет экономика. Ул үзе миңа бу хакта сөйләми, аның белән бер квартирада яшәгән иптәше ычкындыргалый. Килмет идә иде. Лена белән булган сөйләшүне аңа җиткерү өчен иң җайлы форсат. Телгә сүз килеп, берничә мәртәбә авыз да ачкан идем, тик ничектер тел бәйләнә, уңайсыз. Аның усаллыгын беләм, я эт итеп сугып ташлар, әллә тиргәмәс, киңәш кенә бирерме? Юк, тагын тукталам. Ну, апай, укулар шәп барамы? Шунда, уртача. Аңлыйсыңмы соң сөйләгәннәрен? Әзрәк. Русча кыендыр инде ул. Мә, өйрән, сүзлек сиңа, истәлек булсын. Ул миңа калын гына китап тоттырды һәм каядыр ашыга иде бугай җыена башлады. Бүтән берни әйтмәде, сорашмады. Күңелдәгене күңелдә бикләп, киңәшләшерлек бүтән бер кеше юк. Димәк, минем үземә уйларга кирәк. Бик нык уйларга. Миңа 17 яшь, зур кешеләр төсле йөрим. Сугыш чорыбызны тиз олыгайтып җибәрде. Ләкин мин шынлыкта һаман сабый, башта бик күп ни өченнәр бутала, кайсысына җавап табарга кирәк, таба алмыйм. Киңәшерлек зур кеше шул кадәр кирәк иде миңа ул вакытларда. Сорау. Сиңа закон белән укырга хокук бирелгән. Син шуннан файдаланып укырга килдең. Ләкин ничек укырга? Стипендия 10 көнгә җитәрлек, калган көннәрне син ничек яшәргә тиеш? Өйдән ярдәм юк, карт әни һәм синнән дә кечкенәрәк балалар үзләре синнән ярдәм көтәләр. Олы туганнар фронтта, аларда синнән зуррак кайгы, ил кайгысы. Син ничек укырга тиеш? Җавап: сугыш. Хокукыңны ул юкка чыгарды. Мушыннан да шулай, аңлыйм, ләкин миңа аңлату кирәкми шул. Мин дөньяга килдем, җир минеке, вакыт минеке. Ул миңа бер генә тапкыр бирелгән. Ни өчен аны миннән тартып алдылар? Ни өчен? Кем китереп чыгарды бу сугышны? Юк, аерым исемнәр кирәкми. Кешелек. Мин синнән сорыйм. Миңа үсәр, кеше булыр өчен мөмкинлек бир. Кайда ул? Син аны миңа бирә алмыйсың. Син көчсез. Син әллә нинди исемнәрен дә аңлап булмаслык каршылыклар хәлдән тайдырган. Аңлыйм, ләкин аңлау җиңеллек китерми, чөнки мин җиргә икенче кабат килә алмаячакмын. Мин туганмын, димәк минем яшәргә хокукым бар. Бир шул хокукымны. Хокукымны. Садака миңа кирәк түгел. Булдыра алмыйсың? Алайса ник мине тудырдың? Ни өчен? Бөтенесен соңыннан тынычлыкта кайтарып бирермен дисеңме? Елларны, югалткан елларны, яшьлегемне кайтарып бирә алырсыңмы? Кайтара алсаң, мин сине гафу итәрмен. Сорау. Бу сүзләрнең ахыр дәрәҗәдә бер катлы икәнен сизмисеңме? Сине бит беркем дә ишетми. Ишетсәләр дә тилелегеңнән кычкырып көләләр генә иде бары. Шулай булгач, нишләргә соң миңа? Кая барырга? Җавап: юк. Сорау. Барыр җир юк. Шулай да атлыйм. Шәһәр уртасына җиттем инде. Монда әллә нинди шау-шулар яңгырарга тиеш иде, ләкин аларның бүген берсе дә ишетелми. Минем кулакта авыл тынлыгы, күзләремдә авыл табигате. Урамда яз түгел, көз, томанлы, шомлы көз. Миңа 17 яшь түгел, 10 яшь. Менә бер көн мин урманда әрәмәлекләрдә йөрим, балан җыеп йөрим. Бер үзем. Базы болынына җиткәч, авылга кайтырга кирәклеген хәтеремә төшердем. Күпмедер баргач, мин елга ярына, биек ярга килеп чыкканмын. Шак кына атласаң, артыма борылып карыйм. Еракта, тагын да биегрәк урында карт каен силуэты. Акыл белән уйласаң, авыл шул якта булырга тиеш. Ярдан сикереп булмый. Шул каенга табан атлыйм. Мин юнәлешләрне бутадым. Каенга таба бару авылдан тагын да ераккарак читләшү төсле тоела. Бераз баргач, тагын кире якка борылам. Барам, каршыда тагы елга, аның аръягында Түбән Шерек күл авылы. Димәк, мин ялгышканмын икән, адашканмын.
Мин тагы каенга таба, тик тагы кирегә китәм кебек, борылам, тагы елгага таба, тагын читавыл. Шулай күпмедер буталап йөргәннән соң бер вакыт уй керә. Юнәлешләр үзләре буталгандыр. Һәм мин бөтенесенә үлчәшеп, кире як дип исәпләнгән якка ахыргача барырга хәл итәм. Барам. Каен янына җитәм. Узам. Күрәм, минем алда үзебезнең авыл. Юнәлеш төшенчәсе кинәт үзгәрде дә китте. Гаҗәп сәер алдашу бу. Юнәлеш бутал. Бүген мин дә үлчәшергә, кире якка китәргә тиештер бәлки. Ихтимал, кайдадыр мине туган авылым кебек якын максатым, үз дөньям көтә торгандыр. Һәм мин киттем. Техникум капкасы төбенә җиткәч, кырт борылып, Нижегородка дигән түбән бистәгә таба. Безнең район кешеләре фатир керә торган танышлар өенә. Мин монда еш булам. Хәтта баяным да шунда саклана. Үземнеме, баян тавышынмы якын итәләр, килсәм гел якты чырай күрсәтәләр. Бу юлы баянны сагынудан бигрәк, кулай кешеләр туры килсә, алар белән бергә кайтып китәргә ниятлим ахрысы. Ләкин якты чырай күрергә генә насыйп булмады. Ихатага кердем. Хуҗа кем беләндер мавыгып сөйләшә, ә миңа күз дә ташламый. Өскә күтәрелгән, ләкин бәйләнмәгән бүрек колакларын җилпендереп, ул өй пишмагы артыннан миңа күренми торган кешегә әллә нинди мәзәк сүзләр сөйли. Абзыеңа килеп җитсә, әрәм булмый инде ул, игелеген күр. Пишмак артыннан килгән тавыш. Рәхмәт, шәп эшлисең син? Егет кеше син Шәйми, молодец. Ну дуслар күптер үзеңдә, әкият. Үз кулларың белән түгелдер бит. Шәйми? Кызыксынуым кушканны тыңлап якын ук килсәм, шыннан да ул. Үзе дә кинәт кузгалып туп-туры миңа килеп терәлде. Елмайган булды, әйтерсең, бөтенесе инде онытылган. Бәлки ул оныткандыр да. Мин аңа зыянды, бер нәрсә дә эшләмәдем бит әле. Исәнме, апай? Син каян килеп чыктың әле монда? Фәзи агай, бу безнең якташ малай. Ну шәп баянист. Әйттең яңа сүз. Беләсең килсә, ул минем улым кебек. Хәзер өчәүләп утырабыз, теләге булса. Нишләп булмасын? Якташлар сүзен җиргә салып тапамас әле. Апай, бик дөрес килеп чыккансың. Әйдә керик. Юк шул, дәрес әзерлисе бар дигән булдым. Шулай да Шәйми белән бергә утыра алу түгел, менә күргәч үк кәефем кырылганын әллә хуҗа сизми, һаман өйгә чакыра. Бүтән чакта чакырмыйча да кереп уйнарга керешүемә гадәтләнгәнгә күрә, хәзер ялындыруыма ачуы килә. Ахырдан кызып ук китте. Ну дуррак син. Алай булгач, яшәй белмисең син. Типтереп яшәргә кирәк бу дөньяда. Типтереп. Кеше хакына шапмы? Шәймигә карап куйганымны сизепме? Ачуланмады хуҗа. Кулын җилкәмә куйды. Бәй, кеше хакы дип булдырган эше инде анысы. Хыдайның бит аның үз байлыгы бар. Берәүдән ала да икенчегә бирә. Шәйми апай, син ничегрәк әйтәсең әле? Фәнзи агай, Шәйми миңа карап куйды. Салган баш белән дә ул минем кем икәнне онытмый иде бугай. Син бу малайдан шүлләйсең әллә? Әйтәм бит, үз улым кебек ул миңа. Ничек әле? Кешеләрне рәнҗетүдән курыкма, югыйсә үзеңне рәнҗетерләр. Ну аны мин генә әйтмим ләсә. Бик дөрес. Син дә әйтмисең, мин дә әйтмәм. Әнис апаем син дә. Минем алай әйткәнем юк дидем. Мин үземә кагылышлы сүз чыккач. Ну дурак алай булгач син. Кулыңнан килми. Кулыңнан килсә һәркем, ә мин кулымнан килсә дә, килмәй апай. Рыклансаң да кыяфәтең әйтеп тора. Булмай синдән. Безнең төслерәк бер йолкыш син. Әллә кем түгел. Фәйзи агай, әйдә кирдек. Шәйми култыклап абзыйны алып кермәкче иде дә, тегесе тагы миңа иярде. Бар апай, син кратер. Бу малайның башын чистартасы бар икән бит диде. Шәйми ни өчендер агайның үзен генә калдырасы килмәде. Мин капкадан чыгып барганда, агай тагын куып җитте дә култыктан эләктерде. Булмай бит синнән. Булмай бит. Я әйт. Була дисеңме? Ачуым йөзгә шактый чыкканын сизеп тагын өстәде. Син нәмә? Шулай каравың белән куркытмакчы буласыңмы? Куркытмакчы булам. Яна, куркыт әле. Я, булмай синнән. Синең үзеңне куркыталар. Шулай түгелме? Шәйми дустың да мине куркыта алмады. Туктале, куркытыр әле ул сине. Ә менә синнән булмый. Күреп торам, куркыта алмыйсың. Ничек дисең әле, Шәйми апай? Мин генә әйтмим аны. Дөрес. Бөтенебез дә әйтәбез. Заманы шул. Кешеләр нәмә? Әнә, илләр шәкәшә. Бүтәнчә булмай. Син артык шәп кеше булсаң, урының күктә, җмакка сыпырт. Син ара кагыла бу. Синең дә юлың шул таба.
Ақылың болса, бүгін біздің білән типтірәсі дурак сен. Сеннен болмай ал. Яшай алмайсың сен. Дәріс, болмаяннан деп бүлдірді хожабыз нұғытын Шайми. Айда кеттік. Мен яқташ етіп әйтмәкші едім. Ол дурак. Азмысың бізде яқташлар. Ярар, қызығы бітті. Кеттік. Айда. Біз сіздің білән тағын ұшырашырбыз әлі деді мен Шаймиге ашу білән. Һәм жүгірі атлап урамға ташландым. Тігілер хаман сөйләнә қалдылар. Болмай аннан, болмай. Мен аны сеннен яқшырақ айталам.